Һәр әтиәни баласының сау сәламәт, акыллы булып үсүен тели һәм моның өчен күп көч куя. Соңгы елларда 4 айдан башлап сабыйларны төрле дәресләргә йөртәләр, алар белән шөгыльләнәләр. Хәзерге вакытта андый үзәкләр беркемне дә шаккатырмый. Әмма Казанда аның үзенчәлеклесе бар. Анда дәресләр татар телендә үткәрелә. Теманы Лилия Сиражиева дәвам итә. Казанның нәкъ уртасында бардыр бер үзәк. Анда көн сайын диярлек шәһәрнең төрле почмакларыннан 4 айдан алып 6 яшькә кадәр сабыйлар җыела. Үзләре генә түгел әлбәттә, әниләре белән. Нәрсә кызыктыра аларны монда? Баламда менә бу үзәккә йөри башлагач, күп кенә үзгәрешләр, балам ачылып китте. Балалар белән уйный башлады. Күбрәк төсләр, төрле фигураларны инде өйдә күрсәтә башладым. Өйдә кабатлыйбыз. Бәбиләр янына барабыз дигәч, бик тә шатлана. Иртән торгач, бәби дип йөри башлый. Шәһәрдә кечкенә балалар белән эшләп килүче оешмалар күп. Ләкин бу үзәкне башкалардан айырып торучы үзенчәлек дәресләрнең татар телендә булуы. Нәни балаларны социальләштерүгә тырышу, белем бирү хәзер беркемне дә шаккаттырмый. Мондый үзәкләр ул мода артыннан куумы, әллә замана тәләбеме? Яраткан балаларны әти-әниләргә газиз татар туган телендә өйрәтү мөмкинчелекләрен булдыру һәм әби-бабайларыбыздан килгән матур шигырьләрне, моңлы җырларны, саф әкиятләрне, гырыф-гадәтләрне торгызу, аларны әти-әниләргә, яшь әти-әниләргә күрсәтү һәм алар инде өйгә кайтып, балаларына бишек җырларын җырлап, үчтеки җырларын, үчтеки шигырьләрен сөйләсәләр һәм балаларына җиткерсәләр, менә без бик шат булырбыз инде. Бу эшкә үзәкне оештыручы әти-әниләр бик җитди карый. Сыйфатлы уенчыклар ала, махсус программалар төзи. Төрле чыганаклардан берәмтекләп диярлек, фольклор уеннары, җырлар табып, аларны студиядә яздыра. Рус авторлары белән элемтәгә кереп, аларның рөхсәтен алып, кайбер җырларны татарчага тәрҗемә итәләр. Сәламләүдән башлыйбыз. Сау бул, мәсәлән, сабулашырга кирәк балаларга. Ашаганда нишләргә кирәк, тик кенә утырырга кирәк. Шауларга ярамый, ипи олчыгын чәчәргә ярамый. Ул да безнең балаларны тәрбияләү максатыннан эшләнелгән җырлар, бармак уеннары. Бу үзәккә туган телен белмәгән татарларда башка милләт вәкилләре дә йөри. Балалары белән бер рәттән әниләре дә тел өйрәнә. Әтиләр күбрәк очракта инициатор булып торалар. Татар телен онытмас өчен балаларын монда китерәләр. Балалар бергәләшеп уйнап, тәрбияче ярдәмендә бергәләшеп уйнап татар телен үзләштерәләр, яхшырак үзләштерәләр. Мондый төр үзәкләргә йөргән балаларның күзгә күренеп һөнәрләре дә арта, телләре дә иртәрәк ачыла. Алар балалар бакчасына да тизрәк ияләшә. Монтессори группы төрле җирләрдә бар инде дә, ул бик распространенный. Но монда татар телендә. Минем Гыйззәтне, улымны безнең ире белән Гыйззәтне татар телендә, татар теле эчендә инде тәрбиясе килә. Шуңа күрә без монда йөрибез. Яшь әти-әниләрнең сабыйларын татар баласы туган телен яратып, аңа мәхәббәтен тагы да артуын, татар булып горурланып үсүен теләү бик куандыра. Алар алма пешәр, авызга төшәр дип түрәләргә өметләнеп, дәүләттән ярдәм бер килер әле дип көтеп утырмый. Берничә кеше бергә җыелып, үз акчаларына әлеге үзәкне булдыра һәм бүгенге көндә уңышлы гына эшләп килә. Лилия Сиражиева, Татарлар, Казан.